1 сентябрдан Башкортостанда алкоголь хатуды көйлөө буенча яңа закондар үткөсүнө ине. Хаумхагыз эфирда интервью студияла Гүлсемә Эштанова. Яңа закон турасында Башкортостан Республикасы Дәүләт Йылышы Курултай комитеты рәисе Аяк Башкортостан проекты итәкчесе Рөстәм Ишмөхәмәтов мәхлешәбез. Хаумхагыз. Рөстәм Рифатович, Дәүләт Йылышы Курултай шулай итеп яңа гына кабул итте закон. Ул да булһа яйге кафеларда спиртлы эсемлекләрдә хатуды көйләүгә кагылау. Бұғаса нисек көйләнәйіні егі кафеларда хату иту? Бұл практика икесерак ене. Мәсәлән, 24-нче елда майга тиклем икенче нормалар эшләйне, шуннан соң федеральный закон ингәс, егі кафеларга, ресторандарга, ябай кафеларга беренчедән талаптар бар ине, лицензия алкоголь хатырга буларга тиеш. Ошо бер талап ине. Шуға әлі вақытта, шуға өстәмә біздің региональ кемелді біз шулай закон қабыл еттік, дағалы өстәмә критерийдар, талаптар индерілді. Қатыланды, демек? Қатыланды, талаптар. Тәді анықлық беріп кетектір, яйгі кафе деген түшінсеге? Яйгі кафе, ол терминді қарахақ, қануниятта, құқық яғынан, әйтері керек, оға индерелер мұна кафе, ресторандардың әргәһендә болған яйгі временный сооружениялар деп айтайық, өстәл қойылған, зонтиктар, шулай палатка формасында булырга мөмкин, шатер формасында, хатта біздің закон бойынша автоприцеп, шунан соң түрлі фургондар булырга может отдельно, ресторан, кафе булмагала, ул айрым эшләргә мөмкин. Шундай төрле форматта эшләргә уларның неләре бар, возможностьлары. Бұл яңа закондың актуальлығы немелі бүгінгі күнде? Актуальлығы бірістен айттым бетінде мұна федеральный закон қабыл етілгәс, біз өдің региональ кемелді шылайық үдгәрістер индірәбіт. Әйкен сияқтан, әйтірегерек біздің мұна өткен 5-6 елда республикала көп кіна закондар қабыл еттік. Мұна алкогольді атуы тыйу бойынса, әйтірегерек мұна біздің закондар ескә төшерәйік. 1 сентябрда хату тыйыла, яшьтәр көне, яңа ел, һабан туй үткәргән вакытта, шундай. Шуңа ошо закон канунияттың концепцияһы, идеологияһы дәвам итү буенча ошо эш алып барыла. Шуңа без әйтер идек, моны безнең якташларыбыз ошо закондарды хуплап каршы алды әйтергә кирәк. Шуңа без ошо эште яйлап дәвам итәргә шундай ният менән эшләйбез. Рөстәм Рифатович, әйтегез, бұна талаптар қатыланды тенегер. Ниндейрәк шарттар буенча хәзер хату ителә? Бұна законды кабул итер алдыннан лицензия дип әйттек бит. Хәзер ошо федераль кануниятка талап эшләргә тиештер, шуннан соң норматив актларга муниципаль кимәлендә һәм яңа закон буенча өстәле яңа положение был ошо нөктәгә сауда нөктәгә дип әйтәйек инде, менә яйге кафега талаптар куела. Уның инфраструктураһына шуга безнең сауда министрлыгы положение эшләй. Ошо положение буенча реестр була һәм талаптары шуңа тап килергә тиеш. Һәм менә строительство ягына карасак, шулай ук талаптар бар. Бу хөкүмәт ягыннан тоже аерым положение эшләнде. Шуга элек карасак на лицензияны, әле вакытта шул инфраструктура ничегрәк ул оештырылырга тиеш, уның урыны ничек булырга тиеш, шундай мына талаптар куела. Ягъни сыгардың да, өстәл койдың да, зонтик койдың да хату итеп булмай. Бунда талаптар рөхсәт тә кирәктер. Әлбәттә, шуга мына сауда министрлыгына шуны положениеһына улар талап килергә тиеш. Рөхсәт кирәк, рөхсәт алдылар, әмма контроль да булырга тиеш бит. Әлбәттә, контроль булырга тиеш. Әйтергә кирәк, без республикалы дәүләт йылышы Курултай инде законнарды кабул итәбез, уларга без үзе контроль барабыз. Депутат контроль, шулай. Депутат контроль, шулай ук безнең моны комитетлар үзенең утырышында заслушание үткәрә, парламентский тыңлаулар. Һәм яңа закон буенча оештырылырга тиеш моны урындагы субъектта үзләренең контроль булырга тиеш. Ягъни муниципалитеттар? Юк, на республика кемәлендә. Шуга безнең республика хөкүмәте ошондай положение эшләне. Шуга безнең моны республикала ошондай моны положение хөкүмәт тарафыннан расланган ошо контроль була. Ул контроль була, ул хөкүмәт ягыннан
оештырыла, әлбәттә сауда министрлыгы һәм төрле контрольный органнардан булачак. Закон үз көченә 1 сентябрьдән инәме? Юк, ул яңа закон 10 июльдән 25 елдагы закон көченә инә, айрым положениялары, мәсәлән, налог буенча 1 сентябрьдән инә. Шуңа өстәмәләр бар инде. Өстәмәләр унда ниндидер нескәрәкләре тагыла бар инде бында. Халымга кагылышлыгы ла, башкаһы. Бына һез үзегез алдан әйтеп китәгезсә, 1 сентябрь көндә безнең республикала алкоголлы эсемлектәр хату ул тыела хәзер закон буенча. Һәм бына был тыю ул һез әле әйтеп киткән яйге кафеларга, верандаларга кагыламы? Был 1 сентябрь сынапта алкоголь хату тыела, әйтергә кирәк, был магазиндарда айрым беренләп хату тыела, инде моны общепит дип әйтәләр инде, туклану урыннарында, ресторан, кафеларда, шулай ук яйгы кафеларда ул тыелмай. Шуңа при условии, что моны федераль канунияттың закондың нормалары үтәлә, һәм яңа закон буенча бuna талаптар куела икән шул яйгы кафега. Шулар үтәлһә, шул вакытта атарга була. Был ошо байрам көндәрендә спиртлы эсемлекләрдә хатылы сикләү ул беренче яллык безнең республикала индерелгән, инде байтак кына был тәҗрибә белән кулланабыз. Ничек уйлыйсыз, бына һез Аяк Башкортстан проекты итәкчесе буларак та был сара үҙен акланымы? Мин уйлыйм, акланы. Әйтергә кирәк, без моны анализ алып барабыз. Корылтайда безнең моны ошо көзгө сессияла парламенттың ладары була. Константин Борисович Толкачевтың поручениеһы бар, без әзерләйбез. Төрле министерстволар, ведомстволар, райондар, калалар анализ бирәсәк. Шуңа безнең моны транспорт ягыннан, правонарушениялар ягыннан төрле яктан карайсак, анализ эшләсәк. Но безнең беренче моны цифралар бар. Әйтергә кирәк, моны 2017 елдан сагыштырсак, моны 6 елга, ул елларда безнең республикала примерно 212-215 кеше үлә торган айына моны контрафактный алкогольды суррогатты әсеп. Әле вакытта 25 елда 100-110 кеше. Ике тапкырга безнең кәмене моны суррогатты әсеп үлгән кешеләр. Бұл әлбәттә позитив имеш дип уйлыйбыз. Аерым әйтергә кирәк, моны 24 елда гына бер елда 8 подпольный цех ябылды. Инде әлеге барган 25 елда уже 7-20 җинаять эшләре асылган. Шуңа мин әйтер идем, зур рәхмәт безнең полицияга, үзара органнарга, кем ошо тема буенча эшләй, общественникларга. Безнең әйтергә кирәк, моны конкурс Аяк авылы актив рәвештә эшләй бит инде. Уларда үзләренең налептыгын интерә ошо эшкә бит инде. Ул пропаганда булырга тиеш. Шуңа гел моны закон менән генә уны әлбәттә эшләп булмай, халык менән эшләргә, аңлатырга, яшьләр менән эшләргә кирәк. Әлбәттә шул вакытта һәзимтәләр була дип уйлыйм. Һәм бына һезнең Аяк Башкортстан проекты ул зур уйный, шулай бит пропагандаларда. Безнең Аяк Башкортстан проекты ул конкурслар, яшьләр менән эшләү, медицина организациялары менән эшләү, авыллар менән кәдү калалар менән эшләү. Шуңа әлбәттә зур блок безнең ошо проектта канунияттә үзгәрешләр индерү. Әлбәттә, унһыз шулай ук булмай. Рустам Рифатович, бына 1 сентябрьдән тагыла бер закон үз көченә инергә тора, ул да булһа, энергетикларны хатуды сикләү. Уга аңлатма биреп китегез әле. Чөнки бу закон бик актуаль әлеге көндә, айрыса бына яңа уку елы башланганда. Снапта энергетиктар буенча мин өстәп әйтер идем, без Россия Федерация кимәлендә безнең дәүләт эш корылтае беренче булып ошо проблеманы күтәрде. Ул уже 4-5 ел элек. Һәм без беренчеләр булып ошондый законны кабул иттек. Бер субъектта федераль кимәлдә булды закон юк иде. Шуңа федеральный дәүләт думаһы ошо безнең законды образец формасында алып, федераль кимәлдә закон кабул иттеләр. Әле вакытта ошо законга өстәмә үзгәрешләр индерелә, поправкалар индерелә. Шуңа әйтергә кирәк, әле вакытта моны поправка буенча
энергетиктарды һатуу тыйыла мәктәптәрдә, театрдарда һәм башка шундый массовый культурный мероприятия үткәргән вакытта. Шуңа уның зыяны һәм яшьләргә ничек негатив рәвештә медицина хезмәткәрләре төрле яктан мәгълүмат бар интернетта. Шуңа мин әйтер идем, ысынлап та бу без дөрес адымдар эшләре дип уйлыйм. Әгәр тыябыз икән, без һәр вакыт ниндидер альтернатива тәкъдим итәргә тиешбез дип еш кына әйтә килә республика башлыгы Радий Хәбиров. Ул альтернативаларның бере спорт, сәламәт тормыш рәвеше, шулай бит. Һәм буга республикала зур игътибар бирелә, балалар майданчыклары, спорт майданчыклары. Әңгәмәгезгә зур рәхмәт һәм тагыла бу юнәлештә эшләр уңышлы барсын дигән теләктәбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан Дәүләт Йылышы Корылтай комитеты рәисе, Аяк Башкортстан проекты итәкчесе Рөстәм Ишмөхәмәтов белән спиртлы эсемлекләрдә һатуны сикләүләр турында сөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.